Dünya мәшәкате bir ok бар галәмне чорнап алган. Шуңа да кадерле дустымны туган көне белән котлап үз вакытында өлгермәсәм дә, соң булса да уң булсын дип, бәйрәменә үземнең йөрәк түрендә булган җылы теләкләремне иң якын кешемә, дустым Шаяхметова Әлфия Тагировнага юллыйсым килә, дип башлана әлеге котлау сәламе. Аны безгә дустыгыз Бурлакова Халида Адылшевна язган. Кадерледән дә кадерле булган, үземнең бер туган кардәшем шикелле бик якын дустым. Язмыш безне синең белән бәйләгәнгә иксез-шиксез шат мин. Туган якларга кайтып керер өчен бер генә якыным да калмады. Шуңа да мөмкинлекләр чыккан саен, әнием йортына кайткандай, мин сиңа авылга кунакка кайтам. Бөтен җылыңны биреп, бер генә дә авырсынмыйча каршы аласың. Үрнәккә куярлык дустым, балалары өчен бик кадерле әни, тормыш иптәше өчен яраткан җан юлдашы булса, минем олы сердәшем дә, таянычым да, ышанычым да. Аллага шөкер, инде безнең балалар да туганнар сыман аралашып яшиләр. Аның белән безне инде күп еллык матур дуслар мөнәсәбәте бәйләп килә. Аралаша башлагач ук безнең теләкләребез, уй-фикерләребез бер булды. Гаиләләребез авыр чакларда да, шатлыкларда да бергә булды. Ә син колай җәеп каршы алырдай, моң-зарларны таратырдай, барлык йөрәк серләрен сакларлык, ышанычлы һәм якын дустым. Авыр чакларда үз мәшәкатьләреңне читкә куеп, күз ачып йомганчы дусларың янәшәсенә очып килеп җитәсең һәм ярдәм кулы сузасың. Минем сагышларны үзеңнеке кебек кабул итәсең. Озак еллар дәвамында сыналган дуслыгыбыз белән мин чиксез мәгънәсендә бәхетле. Дустым, гомерләрнең иң якты балкышы яшьлектә дип әйтсәләр дә, шигәләргә салкын җилләр карлар сибеп иссәләр дә, балалар инде гөрләп үссәләр дә, әмма нәкъ менә хәзер безнең гомеребезнең иң матур чагы дип уйлыйм. Нәкъ менә хәзер без аның тәмен белеп яши башладык, һәм сиңа ничә генә яшь булса да, йөрәгең гел яшь булып калсын. Балкып яшә, дустым, мин сине бик яратам. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына уссаң иде сикәлтәле тормыш юлларың. Бу тормышның дустым үз законы, таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен, гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа, дустым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда, гомер барда, якын дуслар булып, яратып. Хөрмәтле Әлфия Тагировна, үткән туган көннәрегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр дустыгызның музыкаль бүләге булып яңгырасын. Бар дөньяны сөя торган, бәре дустым бар эшек атып көлә торган, бәре дустым бар астан гына төртә торган, бәре дустым бар мин тилегә түзә торган. Дустым, дустым, синең белән күргәндә агым карасын. Дустым, дустым, кеше белсә Аллам сакласын. Нанай бер дустым бар белмәсә дә җырлый торган, бер дустым бар белмәсә дә бии торган, бер дустым бар серемне белә торган, бер дустым бар җир җибертеп яши торган. Дустым, дустым, синең белән күргәндә агым карасын. Дустым, дустым,
kazan. Birga qo'sa Gürdeginde ağın parası. Ey dostum dostum, sen bilgenni kişi bilse Allah'ım saklasın. Ey dostum dostum, senin bilen gürdeginde ağın parası. Ey dostum dostum, sen bilgenni kişi bilse Allah'ım saklasın. Allah'ım saklasın, Allah'ım saklasın.